Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул уқдатан мин лисани яфкаһу кавли. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Газиз кардәшләрем, шушы киләсе Җомга кичләре барысы мөбарәк булсын. Аллаһ Субхану ва Тәгалә инде иң элек үземә һәм һәркайсыбызга да файдалы сүзләр белән уртаклашырга һәм шушы иң элек үземә һәм һәркайсыбызга да файдалы насыйхәтләр алырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде бүген безнең шушы һиҗри елының соңгы җомгасы дип әйтергә була шулай бит инде, 1442 елның соңгы җомгасы, инде без Аллаһ бирсә, сигезендә 1443 елга, яңа һиҗри елга күчәбез. Һәм инде шушы бүгенге вәгазьне дә инде шушы һиҗри елга бәйләп сөйлисем, сөйләргә ният кылдым. Чөнки бездә гадәттә теге шушы җәмгыятьтә тәрбияләнгән буенча теге Яңа ел белән, әйе инде Яңа ел белән дип кенә тәбрикләп үтеп кителә. Яңа һиҗри еллар матур үтсен дип кенә теге Яңа ел бәйрәме кебек тәбрикләп кителә. Әмма ләкин аның төп һиҗри елның мәгънәсе, төп һиҗри елның сәбәбе һәм без мөселманнар өчен 1443 ел элек нинди без мөселманнар өчен генә түгел, ә бөтен кеше дөньясы өчен 1443 ел элек нәрсә булган хакында, кызганыч, онытылып кала. Инде иң элек үземә искә төшерү һәм дә инде шушы тарихи вакыйгаларны яңарту белән инде бүген шушы вәгазьне мин багышларга ниятләдем. Инде, әлбәттә, һиҗри дип әйткән сүз инде ул бәйле һиҗрәт белән. Инде нәрсә ул һиҗрәт дигәндә, һиҗрәт ул, әлбәттә, сүзгә тәрҗемә итсәк, бер урыннан икенче урынга күчеп китү. Әлбәттә, мәсәлән, кемдер инде авылдан Кукмарага күчә, кемдер Кукмарадан шәһәргә күчә, кем шәһәрдән Мәскәүгә күчә, кемдер шулай күчеп китә. Эшмәкәр ягыннан, хезмәт ягыннан, башка яктан, файдалы яктан күчеп китә, әмма ләкин бу һиҗрәт түгел. Һиҗрәт дип атала шул күчү, синең бер генә сәбәбең бу җирдән күчү, ул да булса Аллаһы Тәгаләнең динен саклау. Аллаһы Тәгаләнең динен саклау ничек? Син әгәр шушы җирдә яшәп калу каласың икән, сине, сиңа үлем яный һәм үлем янау сәбәпле инде синең балаларыңны тулысынча диннән биздерәчәкләр, диннән яздырачаклар. Шуның өчен дә кеше динне саклап калыр өчен үзе, гаиләсен динне тотарга мөмкин булган урынга күчеп алып китә. Инде Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламнең мәшһүр Имам Бохари җыентыгында килгән хәдисен барыбыз да беләбез шулай бит инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәссәлам әйткән, Иннәмәл әгъмалу бинният, Дөреслектә һәрбер гамәл ният белән була һәм һәркемгә ниятенә күрә бәя бирелә, һәм кем дә кем һиҗрәт кылды Аллаһ һәм Аның Расуле өчен, аңа Аллаһ һәм Аның Расуле өчен һиҗрәт кылган савабы булыр. Ә кем дә кем һиҗрәт кылды дөнья, бер хатынга өйләнер өчен яки бер дөнья максаты белән, нәрсә теләде, шуңа иреште, диелә. Әмма ләкин Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, Аллаһ Тәгалә ризалыгы һәм Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм өчен һиҗрәт кылу савабыннан ул мәхрүм булачак. Инде, әлбәттә, Расулебез галәйһиссалату вәссәлам вафатыннан соң мөселманнар арасында бит инде яңа җәмгыять төзелде. Гомумән, бернинди калыбы булмаган. Мәсәлән, карасак, Византия вакыты дәүләте булды, шулай бит инде, анда булды, Фарсы дәүләте булды. Әлбәттә, аларның һәрберсенең тамырында ята шушы борынгы дәүләтнең тәртибе, мирас итеп кала. Әмма ләкин Расулебез алейһиссалату вәссәлам коры чүлдә бернинди мәдәният, Бернинди цивилизация, бернинди дәүләтчелек булмаган менә шыр аяз шушындый җирдә Коръәнгә һәм Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең тәрбиясенә нигезләнеп, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм вафатыннан соң хәлифә Әбу Бәкр вакытында, аннан соң инде Гомәр ибн Хаттаб вакытында аеруча инде шушы җәмгыять төзелә. Һәм әлбәттә, Яңа җәмгыять. Һә, ел исәбен башларга кирәк. Кайчан башлый ел исәбен дип әйткәч, инде мәсьәлә торды. Пәйгамбәр саллаллаһу вахи килә, килә, килә башлаган елдан, Пәйгамбәр саллаллаһу туган елыннан һәм дә мәсьәлә торды һиҗрәт, Пәйгамбәр һиҗрәтеннән. Чыннан да, Абу Бәкр, Гомәр ибн Хаттаб, Алла разый булсын, сахабалар, сахабалар белән киңәшләшкәннән соң, инде сайлап алдылар, Расүлебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең һиҗрәтеннән саный башладылар, шушы яңа җәмгыятьне төзелгәнен. Чыннан да, менә хәзер без аны ачыклап китербез. Чыннан да Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең тулысынча шушы Аллаһ Тәгаләнең килгән Коръәнне, үзе Коръәнне аңлап, Җибрил галәйһиссәлам өйрәткәнне безгә тәфсирләп, үзенең сөннәте белән күрсәткән, гамәлдә күрсәткән, тулысынча 100 процент үтәгән җәмгыять, ул башланды һиҗрәттән соң. Расулебез галәйһиссалату вәссәлам ун ел Мәккәдә, үзенең ватанында, яраткан шәһәрендә ул мөселманнарны, ул Мәккә халкын ул дингә чакырды. Һәм, гаҗәеп, кайчан да аңа Җәбраил галәйһиссәлам вәхи иңдергәннән соң, шушы тәэсир белән Хәдичә анабыз абыйсы Варака белән уртаклашкач, Варака әйтте, Эх, мин карт инде, сине куган вакытта мин сиңа булыша алмам инде, диде. Шуны гаҗәпләнде, Я Расулалла, Пәйгамбәр, ничек инде, ди. Мин шушы шәһәрнең хөрмәтле, абруйлы кешесе, бөтен кеше хөрмәте, беркем мине начарга көтми, мин беркемне начар эшләгән юк, мине, әвәмөхриҗийяһум, дип шунда гаҗәпләнеп сорау бирә, алар мине куып чыгардылармыни, диде. Син алып килгән, сиңа килгән, син алып килгән дин белән килгән кешеләр барысы да ватанына куылдылар, диде. Моңарчы барысы да ватанына куылды, син дә куылырсың, диде. Нәкъ менә ун елда Расулебез галәйһиссалату вәссәлам үлем куркынычы янавы астында ул Мәккәне калдырып китәргә мәҗбүр була. Үлем куркынычы янавы астында. Беләбез инде, сирадан инде бу теге нечкәлекләргә кереп тормыйм. Расулебез галәйһиссалату вәссәламне инде һәр кабиләдән бер вәкил билгеләп, агулы кылычлар белән инде капка төбендә аны инде шушы төнне Үлем, ягъни, ну, теракт дип әйтик инде, ясарга әзер булып басып торды егетләр һәм Аллаһның могҗизасы белән аларның күзләрен сукыр итте Аллаһ Тәгалә, ул аларның күз алларыннан, алар күрмәгән хәлдә чыгып китте. Әлбәттә, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шушы авырлык башлангач, ул инде мөселманнарны ислам динен тулысынча гамәлдә үти торган урын эзләде. Һәм, әлбәттә, иң беренче Эфиопиягә иң беренче һиҗрәт булды мөселманнарның. Һәм дә аннан соң инде шушы Ясриб шәһәренә һиҗрәт булды. Һәм дә инде Ясриб шәһәренең Аус һәм Хазраҗ кабиләләре, алар инде Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм тулысынча үзләренә кабул итеп алырга һәм тулысынча аны якларга һәм бернинди дә шарт куймадылар, кем җитәкче, кем башлык була дип. Шундый шарт белән алар пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә бәйгать бирделәр. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм инде әкренләп мөселманнарны һиҗрәт кылырга кушты. Һәм дә Рабигуль-әүвәл аенда Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм инде шушы һиҗрәткә 27 нче сәфәр аенда, 27 нче сәфәрдә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм һиҗрәткә чыгып китте һәм дә инде Рабигуль-әүвәл аенда ул инде Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шушы Куба шәһәренә, Куба авылына, Мәдинә шәһәре янына, Ясриб шәһәренә генә килеп җитте. Инде Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шушы һиҗри һиҗрәт кылу вакыйгасын карасак, Аның якын дусты Абу Бәкер, Аллаһ разый булсын, инде рөхсәт сорады Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнән китәргә, һиҗрәт кылырга. Әмма Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Сабыр ит, бәлкем Аллаһ Тәгалә сиңа бер юлдаш бирер, диде. Һәм Абу Бәкер көтте, һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм көнен әйтте, инде синең юлдашың мин булам, диде. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм белән Абу Бәкер инде тулысынча әзерлек кылды. Дөяләрен әзерләп, үзенең колларын, үзенең колын, үзенең балаларын әзерләп, бөтенесен тәрбияләп көйләп куйды һәм алар инде тулысынча конспирологик яктан бөтен сәбәпләрен кылып, киресенчә, кире тарафта булган Сәүр тавына куышлыкка менеп, өч тәүлек анда качып тордылар. Һәм дә шушында качып торган вакытта Расулебез, алейһиссалату вәссәлам, Кергәнче үк, ул тау кушына кергәнче үк, Абу Бәкер, Аллаһ разый булсын, шушында иң беренче үзе керде. Үзе керде, бөтен тишекләрен карап чыкты, бөтен тишекләрен томалады һәм бер тишек калды һәм шуны кулы белән һәм аягы белән бүлмәне томалап куйды. Һәм Пәйгамбәр галәйһиссәлам керде һәм Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм аның аягына ятып йоклады һәм шул вакытта Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм уянып китте. Тамчы юешлеккә. Нәрсә булды? Күрә, Абу Бәкр радиаллаһу анһу елап утыра. Нәрсә булды дип әйткәч, ул инде кулы белән каплаган тишектә була анда чаян һәм шул чаян аны чага. Карыйк, газиз кардәшләр, менә Әбу Бәкр радияллаһу анһуның нинди Расүлебез алейһиссалату вәссәламне яратуы. Алдында ятып тора, аны борчымас өчен шушы авыртуга түзә, сабыр итә. Һәм шул сәбәпле, шул сәбәпле Әбу Бәкр радияллаһу анһуның шундый хезмәте сәбәпле Аллаһ Тәгалә аңа шундый зур дәрәҗә бирә. Алга таба аны мисал китерәм хәзер Алла бирсә. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу шушында өченче тәүлекне торган вакытта Мәккә мөшрикләре шушы Фәүр тавына менеп җитәләр. Шушы, менә ничек менә үзеңә башың исәп аяклар күренә, шулай бит инде, менә шундый дәрәҗәдә шушы тау куышына килеп җитәләр. Әз генә аяк карагач, минем аяклар аз күренә. Нәкъ шуның кебек мөшрикләр әз генә генә карасалар, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең һәм Әбу Бәкрнең аякларын күрәләр иде. Инде, әлбәттә, анда риваятьләр килә, анда кош кунган дип инде, пәрәвез булган дип инде, әмма ләкин ул риваятьләр турыдан-туры төрле сораулар бар. Әмма ләкин иң мөһиме, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, карагыз, Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә инде чыккан вакытта аңа гарантия бирде. Сиңа беркем дә зыян китермәячәк. Беркем дә сиңа начарлык эшләмәячәк дип гарантия бирде. Әмма ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм нинди бөтен сәбәпләрен үтәде. Хотя турыдан-туры чыгып китә ала иде. Үтәде һәм шунда ук ушыннан сакланып торды. Һәм менә шунда килеп җиттеләр, инде алар уже күрергә 100% инде бөтен мөмкинлеге бар иде табырга, әмма ләкин Аллаһы Тәгалә тәкъдирендә аларны күрү язмаган һәм алар күрмәделәр. Менә монда без бер зур дәрес ала алабыз, газиз кардәшләрем. Менә бүгенге көндә бик күп кешеләр, без мөселманнар дип әйтәм, теге ниндидер эшләргә тотынган вакытта без кулыбызны аска төшерәбез. Без бик тиз бирешәбез. Менә карасак, Расулыбыз алейһиссалату вассаламга инде гарантия бирелсә дә, ул Абу Бакр белән бөтен сәбәбен кылды. Ул бөтен сәбәбен кылды. Һәм дә менә Карый газиз кардәшләр, менә 1443 ел элек Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә шушында тау куышлыгында утырды. Шушында Абу Бакр белән утырды. Шушында Абу Бакр уйлады микән, уйлады микән, менә бу төньякта, Татарстан җирлегендә, менә монда мәчеттә җыелып, кич белән вәгазь тыңлап утырырлар дип. Намаз укылыр, азан әйтелерме дип. Менә карагыз, Әбу Бәкернең менә бу хезмәте. Һәм Аллаһы Тәгалә Әбу Бәкергә менә бер әйбер бүләк итте. Аллаһы Тәгалә әйтә шушы Тәүбә сүрәсендә, 40 нчы аятта, кайчан да Табук сәфәренә, Табук сугышына Әмер кылынгач чыгарга, мөселманнар инде төрле сәбәпләр табып кача башладылар. Чөнки бер мөселманнар көчле, Мәдинәдә озак яшиләр, инде алар майлары, байлыклары бар. Алар инде, әй, әнә, фүлән барсын, әнә, теге кеше барсын, әнә, мин калтырыйм әле дип кача башладылар. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, Илля тансуруху, сез нәрсә ди, пәйгамбәргә булышмыйсызмы ди? Факад насарахуллаһ из ахраҗаху алләзина кәфәру сани иснәйни из һума фил гари, Бит Аллаһы Тәгалә инде, сез булышмасагыз да, ди, Аллаһы Тәгалә бит инде булышты, ул Мухәммәд, саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә ике кешенең, ике кешегә, алар тау куышлыгында иде, Из якулю ли сахибихи ла тахзан инналлаһа мәгъана. Шушы ике кешенең берсесе иптәшенә әйтә, Курыкма, дустым, борчылма, дустым, Аллаһы Тәгалә кем белән? Безнең белән ди. Икенче бер кыйсса сөйлим. Нәкъ шундый хиҗрәт булды Бәну Исраил кавемендә. Муса алейһиссәлам Фираунның шушы коллыгыннан коткарып чыгарды Бәну Исраил кавемен. Бер көн билгеләде, шул көн бөтен халык торып чыкты һәм киттеләр. Һәм барып җиттеләр диңгез яры буена. Диңгез бетте. Ә тегендә кап-кара болыт офыкта. Фиргавен гаскәр белән килә. Каршыда диңгез. Бернинди котылу чарасы юк. Тау булса, ничек булса, кем булса үрмәләр иде. Бернинди котылу чарасы юк. Артта Фиргавен. Шуннан соң Муса алейһиссәламгә әйттеләр. Я Муса, хәзер нәрсә? Шуннан соң Муса алейһиссәлам нәрсә диде? Курыкмагыз. Аллаһ Тәгалә кем белән ди? Аллаһы Тәгалә минем белән ди, безнең белән дип әйтмәде. Менә карагыз, Муса алейһиссәламгә ияргән менә бу Бәнү Исраил халкы, әле без кыйссаларын сез беләсез, әле алар Кызыл диңгезгә чыкканнан соң күпме тилмертеп бетерде Муса алейһиссәламне, шулаймы? Аллаһы Тәгалә менә бу кавемне безнең белән дигән сүз белән бүләкләмәде, бирмәде. Бәнү Исраил халкы Аллаһ безнең белән дип әйтә алмый. Әмма карагыз, Абу Бакр нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаһу Ла тәхзән инна Аллаһ мә'ана. Курыкма, борчылма, Аллаһ безнең белән дип карагыз. Менә бу зур сөенеч. Менә бу зур сөенеч Абу Бакр радияллаһу анһуга һәм сез әгәр игътибар итеп карасагыз, тарихта Расулыбыз алейһиссалату вассалам вафатыннан соң нинди Андый, аның дәрәҗәдә мәхәббәт юк дөньяда. Сахабаларның Расулыбыз алейһиссалату вәссәламне ярату кебек мәхәббәт юк дөньяда. Һәм аны иң каты яраткан кеше Абу Бәкр, Аллаһ разый булсын. Бер караганда бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу вафат булган вакытта ул бит инде бик каты яраткач, аның янәшәсендә торырга тиеш, шулай бит инде. Ә юк, ул сәфәрдә, ул эштә иде ул. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу белә, ул, ул, ул вафат, ул, ул бүгенме, иртәгәме ул дөньядан китәчәк. Ләкин бит Пәйгамбәр саллаллаһу безнең белән бүген мәңге яшәргә килмәде. Ул килде безгә Аллаһның әманәтен, ислам динен алып килде. Һәм иң төп бурыч шушы ислам динен алып, аны дәвам итү. Һәм Расулыбыз алейһиссалату вассалам вафат булгач, чыкты һәм әйтте, кем гыйбадәт кылды Мухаммәдкә булды. Карагыз әле. Бер кара нинди салкын караш, шулай бит инде. Нинди хис, эмоцияләрне ул тоткан. Иң яраткан кеше, дусты вафат булды аның. Әмма ул әйтте, Мухаммәд ул үлде ди икән табанда диде. Аллаһ мәңге диде. Һәм Расулыбыз алейһиссалату вассалам вафатыннан соң Расулыбыз саллаллаһу алейһи алып килгән эшне кечкенә генә үзгәртмәдән төз төп-төгәл үтәде Абу Бакр радияллаһу анһу. Аллаһ разый булсын аннан. Менә чыннан да Абу Бакр турында әйтте, Аллаһ безнең белән диде, я Абу Бакр диде. Һәм әлбәттә бу сөенеч, газиз кардәшләрем, кагыла Абу Бакр, Аллаһ разый булсын, аңа гына түгел. Бу сөенеч кагыла, газиз кардәшләрем, безгә дә. Әгәр без Абу Бакр кебек Аллаһ диненә фида кылабыз икән, үзебезнең вакытыбызны, үзебезнең малыбызны, үзебезнең бөтен нинди мөмкинлегебез бар, безгә дә шул керә. Менә монда инде барыбер мин бер-ике сүз белән булса да Абу Бакр турында сөйләп китәм. Чөнки без күп вакытта Абу Бакр радияллаһу анһуны мисал китерәбез. Менә Абу Бакр радияллаһу анһу ул Табук сугышын ялгышмасам, анда бөтен малын садака итеп китерә. Ә менә бу һиҗрәт кылган вакытта, карагыз әле, бер кызык мәсьәлә, бер кызык нокта. Барыгыз да сирәдә беләсез, мин моны нечкәләргә кермим, инде монда мәдрәсәдә белем алдыгыз, әлхәмдүлилләһ. Аның әтисе Абу Бакрның бит инде мөшрик иде, шулай бит инде. Аннан ислам кабул итә дип беләм. Шуннан килә Абу Бакр һиҗрәт кылгач, өенә керә һәм әйтә, бу малай тагын нишләде инде? Малай сүгеп, әйме? Шуннан кызы Әсмә ялгышмасам. Бабай борчылма ди. Берәрсе калдырдымы сезгә дип әйткәч, тиз генә капчыкка ташлар сала да тоттыра бабайсын. Ә бабайсы сукыр, тотып капчык карый да, ә, ярар әйсәм. Ярар, хотя озак калыр. Ә чынлыкта берәрсе калмаган. Берәрсе калмады. Менә без менә монда күрәбез, кара, Абу Бакрны нинди теге садака кылган, фида кылган дип әйтәбез, ә бит инде Әмма, җәмәгать, аның хатыны юк идеме әллә? Аның балалары юк идеме әллә? Аның хатынының матур күлмәк киясе килмиме әллә? Аның хатынының уңайлы йортта торасы килмиме әллә? Аның балаларының матур уенчыклар уйныйсы килмиме әллә? Карагыз, Абу Бакр радияллаһу ул урамда гына, җәмгыятьтә генә йөрмәде, ул гаиләсен тәрбияләде. Ул шундый бала тәрбияләде, ул шундый хатын тәрбияләде. Аса бүгенге көндә без теге, ә минем хатын шундый инде, ә минем балам шундый инде дип, теге җәмгыять эшендә йөрибез, бөтен дөньяны. Әйе бит инде, әмма ләкин Абу Бакр радияллаһу ул гаиләсен тәрбияләде, чөнки киткән вакытта аның шушы гаиләсе аның терәге булды. Шуңа син, кардәшләр, менә монда, менә бу очракта бу безгә күрсәтә зур үрнәк. Иң беренче олы үрнәк Расулыбыз галәйһиссалату вәссәлам, кемне әйтергә мөмкин, ә ул пәйгамбәр дип әйтергә мөмкин. Әмма ләкин менә Әбу Бәкер мисалында күрәбез, ислам дине ул минем үземдә генә түгел, ислам дине ул минем үземдә, ул минем гаиләмдә, ул минем хәләл җефетемдә, ул минем балаларымда, ул минем күршемдә чагыла. Ул минем туганнарымда чагыла. Ислам дине шушында чагыла ул. Менә шушы вак, менә шушы ул ислам дине. Ә үземнең аерым мәчеттә намазы яки кайдыр ниндидер бер матур дини кыяфәттә түгел. Әлбәттә, ул да мөһим, әмма ләкин ислам дине ул тулы җәмгыять, бөтен гаиләне бергә алып бару. Менә шушы үрнәк алырга була безгә шушы әлеге вакыйгадан. Инде Расулыбыз галәйһиссалату вәссәлам мәҗбүр булды. Мәҗбүр булды һиҗрәт кылырга. Һәм киткән вакытта бик юксынып ул калды, Мәккә шәһәрен калдырды. Һәм дә әмма Расулыбыз саллаллаһу галәйһи ва сәлләм үзенең, күз алдына китерегез, менә абыйлар, менә безгә инде 40 яшьтә әйбәт инде, теге менә өйлә салып бетердең, әйбәт инде 50 яшьтә. 50 яшьтә нинди планда яши ир-ат? Бала бала өйләндердең, кияүгә бирдең, все, тормыш әйбәт инде, бөтенесе әйбәт, бөтен урамда О, хәзрәт дип күрешәләр шулай бит, Илшат хәзрәт дип. Бөтен кеше хөрмәт итә, все, авылның абруйлы кешесе, син уже матур итеп көзгә, картлыкка, әкренләп, аһа, агач утыртасың, оныклар киләчәк миңа, шуңа әзерләнәсең, шулай бит инде. Күз алдына китер, 50 яшендә Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне куып чыгардылар. Тормыш тулысынча китте. Һәм, әлбәттә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу һиҗрәтне кылды дин өчен. Ә дин нәрсә ул, җәмәгать? Дин ул халык. Менә бу бик мөһим мәсьәлә. Дин ул халык. Нәкъ менә һиҗрәттән соң без шушы мисалны күрәбез монда. Дин ул минем шәхси, үзем теләгәнчә намаз укуым түгел. Дин ул мин үземә ниндидер рәхәтлек алуым түгел. Ә дин ул халык җәмгыяте. Динебездә раһбанилык тыелган. Иллә мәгәр бер елга ун көн. Бетте. Ун көн максимум. Бик каты телисез икән, дөньядан китәргә ун тәүлек сиңа. Рамазанның егермесенә кердең, 29-ына чыктың. Бетте. Чыгасың, җәмгыятькә, җәмгыятьтә яшисең. Инде Расулыбыз алейһиссалату вассалам Мәккәдән әйткәнебезчә Рабигуль әүвәл аенда Пәйгамбәр саллаллаһу шушы Куба дигән авылга килеп җитте. Һәм Куба дигән авылда килеп җитү белән инде аны көтеп каршы алдылар. Ясриб халкы инде Расулыбыз алейһиссалату вассалам аларга инде матур исем бирде. Аларга ансарлар дигән исем бирде, ягъни дингә ярдәм итүчеләр дип. Ә кемнәр инде күчеп һиҗрәт кылып килделәр, аларга Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм бирде мөһаҗирләр дип исем бирде. Ягъни ислам динендә ике группа пәйда булды. Берәүләр мөһаҗирләр, берәүләр ансарлар. То есть ике мәзһәб дип әйтергә була, да, то есть менә кемдер әйтә, нигә соң динебездә дүрт мәзһәб ул да, теге нигә ул бүленгән дип. Ул бүленмәгән ул. Ул бу як иҗтиһади як, бу як иҗтиһади як. Мөһаҗирләр үзләренең ватаннарын, динне саклап калыр өчен, малларын калдырып, бер нәрсәсез Мәдинәгә күчкәннәре өчен, менә бу изгелек өчен мөһаҗир дигән исем бирелде. Һәм ансарлар һиҗрәт кылып килүчеләрне үз йортларын уртак бүлешеп, аларны каршы алганнары өчен, шушы изгелекләре өчен аларга инде ансар, ярдәм итүче дигән исем бирелде. Шуңа күрә дә динебездә ниндидер бер изгелеккә карап исем бирү бу мөмкин. Бу менә ул мәшрү, бу инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтеннән безгә инде рөхсәт күрсәтелеп тора. Инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Ясрибка килде һәм иң беренче Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул салды мәчет. Иң беренче эш, эшләгән эше булды, ул да булса мәчет салды. Шуңа күрә дә Мәдинәгә килгәч, хаҗда без инде анда әйтәләр, әйдәгез менә гостиницада тәһарәт алабыз да, китик экскурсиягә, Куба мәчетенә барабыз. Безнең хаҗилар инде, о, нинди мәчет микән анда, менә нинди теге, нинди особенный, нинди үзенчәлеге бар микән? Юк, гади бер мәчет. Бернинди аермасы юк, гади бер мәчет. Ә нәрсә соң аның? Ә аның дәрәҗәсе шул, кем дә кем шушында ике рәкәгать өендә тәһарәт алып, анда барып ике рәкәгать намаз укый икән, Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм белән бергә гомрә кылган. Ягъни шушындый зур дәрәҗә, зур әҗер бирелә шушы нда укыган ике рәкәгать намаз өчен. Бу иң беренче уссисә галә тәкъва, тәкъвалыкка нигезләнгән мәчет булды. Менә монда иң беренче мәртәбә, ун елга беренче мәртәбә мөселманнар бергә курыкмыйча, ачык итеп азан әйтеп, бергә җәмәгать белән намаз укый башладылар. Һәм дә Расулебез алейһиссалату вассалам карыйк җәмәгать. Күчеп килгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу үзенә йорт та карамады. Үзенә ниндидер дөньяви бер кирәк әйбер дә карамады, ә иң беренче мәчет салды. Әлбәттә, әгәр дә без мәчетнең әһәмиятенә килсәк, инде гарәпчә тәрҗемә ителә мәчет мәсҗид, ягъни сәҗдә кыла торган урын. Һәм мәчетнең ике төрле мәчет бар, без беләбез, әйбәт инде. Беренчесе ул гади мусалла, җомга белән намаз укыла торган әйбәт инде. Һәм икенчесе җәмигъ мәчет, анда инде җомга укыла торган. Нәкъ менә инде озак та үтми, инде иң беренче җомга намазы мөселманнарга фарыз кылына. Ягъни ун ел мөселманнар намаз укыды, җомга намазы укымадылар. Җомга укый алмадылар. Җомга фарыз булмады, ә мөселманнарга җомга намазы фарыз кылынды. Менә шушы Расулебез галәйһиссалату вәссәламгә иң беренче мәчет бина кылгач, иң беренче мөселманнарны җомгага җыйды. Менә монда әз генә тукталып китәсе килә менә шушы җомганың әһәмияте. Җомга түгел, ә җәмәгатьнең әһәмияте. Расулебез галәйһиссалату вәссәламнең бөтен сира тормышын карасак, ул һәрвакытта берләштерүгә, мөселманнарны һәм кешеләрне бергә бер өй астына җыюга нигезләнде. Хәтта нинди генә кайбер очракларда күрәбез пәйгамбәр саллаллаһу тормышыннан, хәтта таркаулыкка китерү ихтималы булган, хәтта ачык көфер булган эшләрдә дә пәйгамбәр саллаллаһу анда сабырлык күрсәтте. Мәсәлән, беләсез, Убай ибн Халәф турында. Ул Монафикъларның атасы булды бит инде. Ягъни иң олы монафикълар булды шулай бит инде. Һәм ул иң олы монафик булып, ул билгеле иде аның монафик булуы. Аллаһу әкбар, Аллаһ. Бисмиллаһ, дәвам итәбез. Расулыбыз алейһиссалату вассаламның шушы әйткән шушы мин теге бөтен сираны сөйләмим, әмма ләкин шушы булган вакыйгалардан Дәрестән чыгасым килә. Иң беренче әйттек, Пәйгамбәр галәйһиссәламнең шушы Мәдинәгә, Ясриб шәһәренә һиҗрәт кылып, ул мөселманнарны берләштерде һәм ул бер җәмгыять төзеде. Һәм шуның иң беренче теге бинасы итеп ул башкарды мәчетне. Гыйбадәтханә, мәчет салды. Һәм дә шушы таркаулыкка китерә торган Хәтта мөселманнарны аңлашылмамча чыга торган мәсьәләләрдә дә, ә мисал китергән монафикъларның иң олы монафигы булган, хәтта аның көферлеге ачык булган вакытта да, хәтта Гомәр ибн Хаттаб аңа инде каты җәза да тәкъдим иткән вакытта да, Пәйгамбәр галәйһиссәлам аны аңа җәза китертермәде. Ни өчен? Чөнки мөселманнар арасында аңлашылмаучылык чыга иде. Бу тышкы яктан мөселман бит инде, әйе бит инде. Шуңа күрә дә Пәйгамбәр галәйһиссәлам шушы Мөселманнарны җәмгый мөселманнарны бергә җыюга аеруча игътибар итте. Һәм карасак, шушы барлык булган кешеләргә, ир-атларга җәмигъ мәчеттә җомга уку фарыз кылынды. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә Җомга сүрәсендә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Йа әйюһәлләзина амәну, иза нудия лис-салати мин яумил җумъати фәсъау иля зикриллаһ вә зәрул бәйъ. Әй иман китерүчеләр, әгәр дә җомга көнен җомга азаны ишетсәгез, базарларыгыздагы сәүдәдән калдырыгыз да һәм ашыгыгыз Аллаһны зикер кылырга, дип Аллаһ Тәгалә җомганы мөселманнарга фарыз кылды. Һәм җомга намазы фарыз кылынды һәм шушы вакыттан бирле, игътибар итеп карасак, газиз кардәшләрем, Менә безнең хәтта бабаларыбыз, менә фикһтан хәтерләсәгез, мәчеттә җомга укырга рөхсәт булыр өчен, әйдә, җыелдык, ун кеше җыелдык, дүрт кеше ким дигәндә саны әйбит инде, дүрт кеше булырга кирәк җомга укыр өчен. Дүрт кеше җомга укый алмый. Әгәр дә ул укый торган урын мәчет булмаса, әгәр дә ул мәчет рөхсәт ителгән Рөхсәте булмаса, әгәр дә аның имамы рөхсәт ителгән булмаса. Карагыз, рөхсәт ителгән булырга тиешле. Дәүләт тарафыннан рәсми рөхсәт ителгән булырга тиешле. Менә бу шарт. Һәм хәтерләсәгез, безнең инде советлар вакытында дин рөхсәт ителмәде. Һәм шул вакытта инде безнең бабаларыбыз, хәтта өйләрдә, мәчет бинасы юк инде, әмма ләкин өйләрдә җома намазы укыдылар. Бер караганда җомга намазы аларга фарыз түгел. Чөнки рөхсәт юк, шулай бит инде. Өйдә укы да кай бит җыелмады, нәрсәгә җыелырга? Юк, менә бу динне саклап калыр өчен алар җомганы укыдылар һәм дә җомгадан соң укыдылар тагын ихтият аз-зоһр, ягъни өйлә намазын укыдылар. Чөнки җомганың шарты үтәлми. Чөнки рөхсәт юк. Бу рөхсәтсез укыла торган җомга. Шуңа күрә дә инде җомга дөрес булмаса, өйлә дип ихтият аз-зоһр, өйлә намазы укыдылар. Шушы 90 нчы елларга кадәр. Хәтта менә шул кем туксанынчы елларда мәчетләргә йөргән, хәтерлисездер әле бит инде, ихтияты зоһр укыйлар иде. Ә инде мәчетләр рөхсәт салына башлагач инде, әкренләп инде ихтияты зоһр бетеп, ни өчен? Чөнки туксанынчы елда дин тоту иреге рөхсәт ителде. Туксанынчы еллардан рәсми диния назараты оештырылды, ягъни рәсми Диния назараты оештыру буенча рөхсәт дәүләт тарафыннан чыгарып ителде һәм Диния назаратыннан инде билгеләнгән имамнар, сайлап теге шәһадәтнамә алган имамнар, болар тулысынча инде рәсми рөхсәт ителгән. Менә шуның белән инде җомга рөхсәт ителә. Ә шушы шарт үтәлми икән, бүтән җирдә җыелу ярамый. Хәтта карасак, хәтта карасак, без беләбез сезнең белән шушы Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең сөннәтеннән карасак, Шушы мәчеттә бер генә җәмәгать намазы укыла. Менә әйтик, өстен намазы бер генә укыла. Инде ул теге, әлбәттә, таркаулык булмау сәбәпле инде сәфәр мосафирлар керәләр икән, әлбәттә, җәмәгать белән укырга мөмкиннәр. Әмма ләкин инде имам белән, менә монда билгеләнгән имам белән җәмәгать намазы укыла икән, менә шул җәмәгать намазы бетте. Аннан соң бүтән җәмәгать намазы юк. Мәчет, бу мәчеттә. Ни өчен? Ни өчен ике җәмәгать намазы укылмый мәчеттә? Чөнки мәчетне таркатуга сәбәп була. Хәтта без карасак, иң беренче мәчетне салучы кеше дә һәм иң беренче мәчетне сүктерүче кеше дә ул кем булды? Пәйгамбәр саллаллаһу. Шул ук мунафикълар нәрсә эшләделәр? Ага, без хәзер әйдәгез пәйгамбәр саллаллаһу каршы мәкер кылып, алар үзләренә аерым мәчет бина кылдылар. Бина кылдылар һәм пәйгамбәр саллаллаһу чакырдылар, хәер доганы бир әле, ачып җибәрик. Дип, Пәйгамбәр саллаллаһу кичектерде һәм инде кайчанда Тәүбә сүрәсе иңгәч, инде Аллаһ Тәгалә аларның мәкерләрен ачкач, Аллаһның әмере белән Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм инде ул мәчетне җимертте. Күрәсезме? Мәчетне Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм җимертте. Нәрсә өчен? Чөнки ул мәчет нәрсәгә хезмәт кыла? Таркаулыкка, җәмгыятьне бозуга хезмәт кыла. Менә монда аеруча мин нәрсәгә басым ясыйм, газиз кардәшләрем, Расулебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең тулысынча тормышы безне бер җәмгыять итеп төзетә. Һәм иң беренче карасак, монда кемнәр? Монда социаль яктан төрле катламда кешеләр. Кол Биләл радиаллаһу анһу, әйе бит инде. Абу Бакр радиаллаһу анһу зур дәрәҗәле кеше, әйе бит инде. Байлар, фәкыйрьләр, төрле кабиләләр, кичә генә алар бер-берсе сугышкан, бер-ике ел гына сугышканнар алар, әйе бит инде. Бер-берсен, ә бу фүлән, бу тегән дип йөрткән кабиләләр, бер-берсен кушаматлар атаган, үчекләгән, болар теге, болай гына теге үпкәләште, болар чын кылыч белән сугышкан кабиләләр. Менә шушы кабиләләрне берләштерү. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм башкарды кардәшләр, кардәшләштерү дип әйтик инде, вакыйгасын. Һәм ул инде мөселманнарны бер-берсе белән туганлаштырды, туганлык башкарды. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм мәшһүр хәдисе бу, Абу Һурайрадан килә хәдис, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйткән, Лә тәхәсәдү, бер-берегезгә көнләшмәгез, вә лә тәнәҗәшү, бер-берегезгә чиктән артык бәяне күтәрмәгез. Бу бәя билгеле бит инде, шулай бит инде? Аһа. Мин килдем, мәсәлән, Кукмара, мин белмим Кукмара бәясен. Белделәр, мин читтә кешегә килә икән. Әйтик, 100 тәңкәлек әйберне 500 тәңкә дип әйттеләр. Мин белмим бит инде, юлдан кая 500 тәңкәмә алдым да киттем. Әйе бит инде. Ягъни аның иң кыйммәт бәясе 200 тәңкә. Син 200 тәңкәне күтәрә алмыйсың. Менә бу нәҗеш дип атала, ягъни бәяне иң кыйммәт бәядән дә артык күтәрү, кешенең белмәгән файдалану. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Вә лә тәнәҗәшү, ягъни менә шушында бәяне артык, ягъни бәя рөхсәт ителә, рыночный бәя бар. Кукмарада бар, билгеле. Мәсәлән, иң кыйммәте 200 тәңкә, әйтик, Малмыжда аның бәясе иң кыйммәте 150 тәңкә. То есть Кукмарада мөмкин 200 гә сатырга, әмма Малмыжда 200 гә ул ярамый, чөнки Малмыжда иң кыйммәт бәясе 150, чөнки анда иң арзан, Кукмара арзанрак. Бу җирлекнең иң кыйммәт бәясеннән арттырып сату, менә бу нәтиҗә түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу шуны ярамый диде. Әмма ләкин син инде иң кыйммәт бәяне башта куя аласың. Иң кыйммәт бәяне куя аласың. Вә лә тәбәгадү, бер-берегез белән ачуланышмагыз. Вә лә тәдәбәрү, бер-берегез белән үпкәләшеп, арткаларыгыз белән күрешмичә, берегез артыгыз белән борылмагыз. Вә лә ябиъ бәгъдукум галә бәйъи бәгъд. Бер-берегезнең сәүдәсе өстендә сәүдә төземәгез. Әйтик, Айрат хәзрәт килеште, бу кешедән тәгәрмәч алырга акчасы җитеп бетми, һәм кайтып киләм әле, ди. Мин киләм дә, хәзрәт, син күпме әйттең, 2000 тәңкәгә, әйдә, дисәм, мең ярымга бирәм. Ул килешү төзелгән бит инде бу. Менә бу инде сәүдәгә керү була. Бер-бер сәүдә өстенә кермәгез. Вә куну ибадаллаһи ихвана. Әй Аллаһның бәндәләре, бер-берегезгә кардәш булыгыз. Әл-муслим әхул муслим, мөселман мөселманның кардәше. Ул аңа золымлык кылмый, ул аны алдаламый һәм ул аны түбәнсетми, аңа өстән карамый ул кардәшенә. Әт-тәкъва һәһүнә. Тәкъвалык менә монда. Тәкъвалык менә монда, тәкъвалык менә монда. Бихасби имри'ин минәш-шәрри ән яхкира ахаху муслим. Һәм мөселман кешегә зур гөнаһ кылырга җитәрлек булыр үзенең кардәшенә өстән каравы белән, диде. Теге бездә бар бит әле теге кайсы, ә, авылныкы бит ул. Теге райцентрда яшәүчеләр теге авылдагыларны, әй, авыл болай бит ул, теге теге. Шушылай итеп әз генә өстен каравың кардәшеңә сиңа зур гөнаһ кылырга җитәрлек булды. Куллю муслими аләл муслими харамун, һәрбер мөселман икенче мөселманга харам дип әйтә, харам ягъни ихтирамлы, хөрмәтле. Дәмуху аның каны, вә мәлуху аның малы, вә ирдуху һәм дә аның намусы диде. Менә Расулыбыз алейһиссалату вассалам икенче мөһим мәсьәлә, менә шушы мөселманнарны төрле милләттә, төрле социаль яктан, төрле җенес ягыннан, төрле аермалыкларында пәйгамбәр саллаллаһу аларны берләштерде. Һәм аеруча, мәсәлән, ялгышмасам, Абу Зәр әл-Гыйфари радияллаһу анһу нәрсәдер кызып китә дә Биләл радияллаһу анһуга, "Әй син кара ана баласы" дип Шундый сүз әйткәч, пәйгамбәр галәйһиссәлам, Я Әбу Зәр, синдә җаһилия гадәте бетмәгән әле, дип әйткәч, Әбу Зәр инде кайсы, ничек кенә үкенергә белмәде һәм Биләлнең башына аяк астына төшеп, йөзен куеп, Бас миңа, йөзе, аягың белән минем йөземә, дип, шушылай итеп килде. Ягъни пәйгамбәр галәйһиссәлам менә шушы сахабаларны бер җәмгыять итеп аларны тәрбияләде. Һәм чыннан да Абу Суфьян радыяллаһу анһу, әле ул вакытта мөшрик вакытында пәйгамбәр Мәдинәгә килеп, пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи карата булган үз арасында булган мөнәсәбәтләрен күргәч, гаҗәпләнде. Мин патшаларда булдым, мин зур сарайларда булдым, әмма ләкин үз патшаларын, үзләренең хуҗаларын моның хәтле яратучы халыкны күрмәдем, дип, ул гаҗәпләнде һәм сокланды. Һәм чыннан да пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең уңышлы йөреше ирешәчәгенә ул аңда инанды. Димәк, пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм иң беренче мәчет салды. Һәм мәчеттә өстенлек бирелде өлкәннәргә һәм гыйльмияләренә. Шулаймы? Иң беренче сафка басты олылар. Мәсәлән, бу менә китерәләр теге беренче саф дип, әйе бит инде. Әлбәттә, беренче сафка син бас. Ләкин иң беренче сафка аеруча имам артыннан галим сахабалар, олы сахабалар бастылар. Аннан соң инде яшьләр аннары басты. Ягъни фәкать өстенлек нәрсә белән? Өлкәнлек белән. Кешегә аеруча ихтирам. күрсәтелде. Ә калган яктан мәчеттә бөтен кеше иңгә-иң бергә рәттән басты. Һәм чыннан да карасак, менә динебездәге без булган пәйгамбәр саллаллаһу сөннәте тасафаху, ягъни бер-бере белән кул белән бирешү. Шул ук вакытта намаз укыган вакытта җилкә белән җилкә тиюе, аяк белән аяк ансы юк. Җилкә белән җилкә тиюе турында аеруча бара. Менә бу контакт. Менә бу без нәрсәне аңлата, хәтта без бит беләбез, теге психологиядә бар кешенең теге социальный яраклыгы бар, шулай бит инде. Һәм кешенең бар интимный яраклык бар, ягъни бу уже ярты метрдан якынаю. Ягъни кешегә беркайчан сөйләшкән вакытта ярты метр якын килми, чөнки ярты метрдан кешегә якын килсәң, кеше инде синнән уже читләшә. Ә менә монда без куллар куеп күрешәбез һәм җилкәгә җилкәгә тиеп намазда сафланып басабыз. Арт, алдыбызда бер төркем кеше басып тора, артыбызда бер төркем кеше басып тора. Менә монда без туганлык һәм кардәшлек хис итәбез. Һәм дә инде намазда без, әйткәнемчә, бернинди дә дәрәҗәгә аның аерым бүленү юк. Хәтта бит инде аеруча дәрәҗә игътибар ителә кемгә? Кем гыйлемгә ия булды. Кайчан да Гомәр ибн Хаттабка, ялгышмасам, Абу Муса әл-Әшгари ялгышмасам, Мәккәдән Мәдинәгә килә һәм сорый, син үз урыныңа кемне калдырдың дип әйткәч, Мәккәгә, Мәккә, бу Мәскәү, Собянин урынына. Собянин китте, Собянин урынына кеше калдырды үзенә. Кемне калдырдың дип әйткәч, хәтереннән чыкты, кичә кол булган кешене калдырды. Син нәрсә ди? Син бу аксөякләр, Мәккә, бу башкала, шуларда син колны калдырдыңмы ди? Кичә, кичә кол булган кеше. То есть теге ниндидер теге дәрәҗә кеше түгел теге тормышы буенча караганда вакытта. Я, мин, мин аннан да Коръәнне әйбәтрәк белүче кеше тапмадым ди. Менә бу җәмгыять, күрәсезме? Менә бу җәмгыять, бу Мәккә халкы аңа риза булды һәм итагать кылып калды. Менә пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шул җәмгыятьне төзеде. Әлбәттә, бу җиңел булмады. Әлбәттә, бу бик авыр булды. Әмма ләкин менә бурда килгән сахабалар, кайсылары инде үзләренең ватаннарын дин өчен калдырып киттеләр. Һәм шул ук вакытта үзләре шушы килгән кешене тулысы балаларын сарыф итеп бирделәр. Менә алар тулысынча менә бу җәмгыятьне тәрбияләде. Һәм менә безгә шулар сәбәпле динебез килеп иреште. Хәтта бит инде, ялгышмасам, Мутаффифин сүрәсендә, юк, Кыям сүрәсендә ялгышмасам килә, Аллаһ Тәгалә шушы әйтә, алар, ди, үзләренә теләгән, ютаимуна таама, үзләренә теләгән ризыкны, әла хуббихи, үзләренә яраткан ризыкны мескеннәргә, ятимнәргә, хәтта әсирләргә ашаталар, дип Аллаһ Тәгалә аларны мактады. Хәтта алар үзләренә теләгән ризыкны шушы килгән качакларга, безнең телдә әйткәндә, беженецлар дип әйтелде, шуларга рәттә өйдә садака бирделәр. Менә бу җәмгыятьне пәйгамбәр алейһиссәлам тәрбияләде. Ягъни менә монда күрдек, дәрәҗә фәкать тәкъвалык белән. Менә монда имам бар, мөфти бар, мөхтәсиб бар, казый бар. Бу вазифа белән аерыла. Һәм без вазифа буларак юл бирәбез. Алдан, мәсәлән, беренче сафка юл бирәбез, мәсәлән, да бит инде. Әмма ләкин Аллаһ каршында бу бернинди дә, то есть бу кеше арасында өстенлекне күрсәтми. Аллаһның хөкеме каршында бөтенесе дә намаз укырга тиеш, бөтенесе дә хәләлне ашарга тиеш, бөтенесе дә эшләгән өчен кем кемне хезмәт кылган, аны түләргә тиеш, бөтенесе дә аны башкарырга тиеш. Һәм дә менә шушы бүгенге көндә теге җәмгыятьтәге кайбер теге менә ризасызлыкның мисалын уйлап килгәндә исемә төште Гомәр ибн Хаттаб, Алла разый булсын, мин аны алдагы 2 ел элек ул мисалны китергән идем. Алла разый булсын, кайчан да Фарсы дәүләтен алалар мөселманнар, Хасройның алтыннан шу әй, таҗы, кыйммәтле ташлар белән бизәлгән таҗын китерәләр. Сугыш бара бит инде. Җиңгәннәр, юллаганнар, алып киләләр. Мәккә һәм Мәдинә алып киләләр, шулай бит инде. Ну, нәрсә генә булмас, монда нинди инкассация машинасы юк, нинди саклар юк, әйеме? Һәм Гомәр ибн Хаттаб карый да, гаҗәпләнә. Ник бер кечкенә генә кыйммәтле ташы төшсен? Ну, шыпырт кына. Төште дә югалган дигән бер бу, төшеп калган төште, кем белгән аны. Ну, тык та куй бит инде син, кыйммәт таш бит инде. Ник бер ташы төшсен, шуңа гаҗәпләнеп утыра. Шуңа Али, Аллаһ разый булсын, әйтә, Я Омар, ди, я мөэминнәрнең әмире, ди, синең җәмгыятең шул хәтлек тәрбияләнде, ди, син рөкүгъ кылсаң, Аллаһ сиңа да рөкүгъ кыла бит, ди. Ягъни менә бу гадел патша, гадел җитәкче. Һәм аның һәрбер сүзен кабул итә. Кызганыч, бу көндә безнең теге кайбер сүзне кабул итмәү нәтиҗәсе нәрсәдә? Гаделсезлек сәбәпле. Кайбер гаделсезлек белән кешеләр инде ышаныч юк кайвакытта мәсәлән. Инде Расулыбыз алейһиссалату вассаламның бит инде Мәк Ясрибкә күчкәч, бит әле монда мөселманнар гына түгел, монда күршедә яши яһүдләр. Яһүдләр, әле ислам кабул итмәгән мөшрикләр. Хәзер нишләргә? Давай. Территория бүлеп, әйдәвә китегез. Шулаймы? Юк, карагыз менә. Иң беренче пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва эше нәрсә булды? Алар белән солх килешү төзеде. Икътисади яктан сәүдәләр, ризыклар, алыш-бирешләр, бөтен килешү, бөтенесе дә көчкә ия. Һәм килешү. Әгәр дә сезгә нинди кабилә һөҗүм итсә, без сезне яклыйбыз. Әгәр безгә кемдер һөҗүм итсә, сез безне яклыйсыз. Килешү, карагыз әле. Менә бу Расулыбыз алейһиссалату вассәламнең, карагыз, менә мондый килешү бер җәмгыятьтә юк. Шуңа күрә дә бит инде теге Майкл Харт кайчан да 100 бөек шәхесне санаганда, менә бу вакыйгага игътибар итте. Менә ничек пәйгамбәр мәсәлән дипломатик юл, юл белән шушы мөселман булмаганнар белән килешү төзеде. Менә монда аеруча игътибар итеп карасак, җәмәгать, Расулебез саллаллаһу алейһи вәсәлләм динне корал белән таратмады. Расулебез саллаллаһу алейһи вәсәлләм динне таратты үзенең үрнәге белән. Һәм шушы яһүдләр белән килешү төзеде. Һәм чыннан да менә монда безгә зур дәрес булып тора, газиз кардәшләрем. Безгә башка диндә булган кешеләрне дошман итеп алу түгел. Ә киресенчә үзебезне матур яктан җәлеп итү. Үзебезнең җәмгыятькә керү һәм без алар җәмгыятенә кереп, динебезне матур итеп тәкъдим итү. Менә бу Расулыбыз алейһиссалату вассалам сөннәте. Җиңел моны эшләргә? Авыр. Яңа ел ярамый дип әйтү җиңел бит. Шулай бит инде. Әмма ләкин үзебезнең матур итеп Ураза гаете, Корбан гаетендә кесәдән җитмешәр, сиксән, йөзәр мең акча чыгарып, детсадларда, мәктәпләрдә балаларга гает бүләге тарату авыр, әйе бит инде. Ярамый дип әйтү җиңелрәк шулай бит инде. Әмма ләкин Ураза гаетендә, Корбан гаетендә әгәр дә без бүләк таратсак, Менә бездә күргән гадәтебез бар, беренче сентябрьдә балаларга мәктәптә бүләк бирсәң, әйе бит инде, бәйрәм бит инде, матур бит инде. Бу ничек? Бу авыр. Менә бу Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм юлы. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм бүләкләр бирде. Бүләкләр белән әле генә исламны кабул иткән мөшрикләрне, элек булган мөшрикләрнең күңелләрен йомшартты. Хәтта бит беләбез, бер араби килде. Пәйгамбәр саллаллаһу сорады, миңа моны бир әле, пәйгамбәр күпме сарык бирде, тагын бир, тагын бирде, тагын бир, тагын бирде, теге аптырады, мин моны хәл әйбер алган юк иде, ди. Мин кайтам хәзер, әйтәм, бөтен кавымны исламга чакырам хәзер, мондый кеше дөньяда юк дип, тәэсирләнеп ул исламны кабул итте. Шуңа, газиз кардәшләр, менә монда без зур дәрес алабыз. Менә безгә аеруча үзебезгә, менә без күп милләтле җәмгыятьтә яшибез. Без үзебез бүгенге көндә безнең башка милләтләр, башка диндә булган кешеләр арасында бернинди дә дошманлык юк, әлхәмдүлилләһ. Һәм менә безгә бүгенге көндә аеруча үзебезнең матур гадәтләребездә, мәсәлән, бездә теге корбан итен анда күршегә анда насара динендә аңа ярыймы ашатырга дип. Нишләп ярамасын, син ашат, корбан итен бир, күчтәнәчеңне бир, шуңа күңеле йомшарып китә. Шулай итеп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән бер хәдисендә, Ман аза зиммиян фа ана хасмуху яумал кыяма. Берәү зимми, ягъни мөселманнар белән килешеп яшәүче башка диндә булган кешегә зыян китерә икән, кыямәт көнендә мин ул кеше урынына бу мөселманнан үч алачакмын, диде. Мин үзем үч алачакмын, диде пәйгамбәр. Кара, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтмәде. Ул теге кире хисап булачак дип әйтмәде, ә нәрсә диде? Мин адвокат. Менә мин менә бу кешене яклап үчен алачакмын бу мөселманның. Үзем дип әйтте пәйгамбәр. Менә бу Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шулай итеп пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм килешү төзеде, туганлаштырды мөселманнарны төрле кабиләдәге. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм башка диндә мөселман булмаган кешеләр белән килешү төзеде. Менә бу иң олы вакыйга булды. Һәм менә без бит инде төрле тарихи вакыйгаларны беләбез. Төрле, мәсәлән, Берлинның капитуляция вакыйга даталары, мәсәлән, башка бит инде анда җиңү яулаган бәйрәмнәр бар без, мәсәлән, әй бит инде. Ә менә бу 1443 ел элек Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм кануни җәмгыять төзеде. Һәм менә монда иң өстен сүз канун булды. Ә хәзер инде, газиз кардәшләрем, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең менә бу 1443 ел элек эшләгән, төзегән җәмгыять белән менә безнең җәмгыять чагыштырып карыйсым килә. Әлбәттә, без яратабыз гел менә теге безне обижать итәләр, гел менә миңа тияләр инде дип теге зарланырга. Әлбәттә, теге зарланырга бик җиңел. Әмма менә бүгенге көндә Абу Бакр белән Абу Бакр урынында, ягъни аның дәрәҗәсендә булыр өчен безгә нәрсә эшләргә кирәк? Расулыбыз алейһиссалату вассалам бер матур бер хадисе бар. Вот сахих хадистә килә. Аллаһ Тәгалә ди, гаҗәпләнә ди, соклана ди. Бер бәдәвигә ди, намаз вакыты җиткәч, ул тау итәгендә, көтүе тау итәгендә, тау биек бит инде. Намаз вакыты җиткән, аста теге иңгелеккә төшергә вакыт юк, көтүне төшереп булмый шунда бит инде. Шушында җайсыз урында намаз вакыты җиткән, тау очында азан әйтә һәм намаз укый ди. Менә бу кешегә Аллаһ Тәгалә соклана ди һәм гаҗәпләнә бу кешегә карап ди, һәм әйтте ди, мин бу кеше ди, миннән куркып, намазын вакытында, карамастан нинди уңайсыз җир, вакытында укыды намазын һәм мин аны гафу иттем һәм мин аны җәннәткә керттем диде. Бу сахих хәдис икән. Үз вакытында укыган намаз. Менә бу көндә, газиз кардәшләрем, безгә нәрсә эшләргә соң? Аллага шөкер, бу көндә азан әйтергә бернинди дә иртә юк. Бу көндә мәчетләргә барыр өчен ниндидер пычрак та, балчык та начар түгел, асфальт җәелгән. Бу көндә мәчеткә намазга килергә машина капка төбендә икешәр машина тора, җәйге велосипед һәм башкалар. Әйеме? Менә бу көндә күз алдына китерик, 1443 ел элек Абу Бәкер, Аллаһ разый булсын, тау куышлыгында Расулыбыз алейһиссалату вассәламне саклап, киләчәктә менә бу җәм кешеләргә, киләчәк кешелек дөньясы җир шарына менә шушы бәхет-сәгадәт юлы таралсын дип, Ул үзенең малын, үзенең җанын фида кылды, Аллаһ разый булсын аннан. Ә менә бүген без Аллаһы Тәгалә биргән менә бу нигъмәтне, менә бу мәчет нигъмәтен ничек файдаланабыз? Менә бу көндә мәчеткә намазга килгән вакытта азан ишеттек, намазҗеткә азан азанны ишеттек. Шушы вакытта Күз алдына китерик, Абу Бакр, Аллаһ разый булсын, тау куышлыгында Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләмне саклап ята. Безнең килергә мөмкинлегебез бар, машинабыз бар. Юк, иренәм, тәһарәт аласым бар. Әй, өйдә укысында була бит инде намазны. Менә газиз кардәшләр. Менә бу безнең көрәшебез. Менә бу безнең тырышуыбыз. Шул ук Абу Бәкр, Аллаһ разый булсын, ничек ул үзенең гаиләсен, аның хәләл җефете, аның балалары хезмәт кылды. Хатын-кызлар, ирләребезне намазга җибәрсәк. Без теге бер кемдә әйтә алмыйм, хәзер нәрсә инде ул, ул шуңа шундый мощный бер теге экстрим шундый да бер эш кушыгыз миңа. Кемдә мәчеткә бара инде ул? Ә менә барып кара. Барып кара. Даими иртәнге намазны мәчеткә барып кара, укы. Даими ястү намазын. Даими өйлә намазын. Минем теге дустым бар. Әйтә, Рамил ди, син бит мәчеткә йөрмисең ди. Әйтәм, ничек мәчеткә йөрмисең? Әйтәм, мәчеттә имам бит, ничек мәчеткә йөрмисең инде? Син бит эшкә йөрисең ди. Менә мин аеруча имамнарга әйтәм, без Казан вакытын әйтәм. Чөнки мәчеткә йөрүең кайчан була? Үзеңнең мәчетең түгел икән, намаз вакыты керде икән, мәчеткә барасың намаз укырга. Наоборот, әйе, мәчеткә йөрисең. Ә просто теге эшкә барган кебек барасың икән, ә ул эшкә барган икән. Әлбәттә, эш өчен әҗер була, әмма ләкин мәчеткә барырга аерым савап. Газиз кардәшләрем, менә Расулыбыз алейһиссалату вәссәлам вакытыннан менә нәрсәгә тырышты. Менә без бүгенге көндә биш вакыт намаз укырга мәчетебездә мөмкинлекләребез бар. Бүгенге көндә хәләл кәсеп кылырга мөмкинлекләребез бар. Бүгенге көндә хәләл ризыкны таратырга, аларга үстерергә, җитештерергә мөмкинлекләребез бар. Бүгенге көндә бернинди дә канун ягыннан, дин ягыннан аерма юк. Менә карасак, газиз кардәшләр, менә безнең, менә әгәр дә шушы Идел буйлап карасагыз, анда татар авыллары бик сирәк. Бөтен төп татар авыллары менә безнең шушы Шиһабетдин Мәрҗанинең бабасы әйткән Алат юлы тарафында. Менә бу якта безнең менә Кукмара, Саба, Кукмара, Әтнә, Арча, менә шушы тарафта барысы төпләнгән. Чөнки безнең бабаларыбыз динне саклар өчен. Сораган идем әйтәм, нәрсәгә безнең бабаларыбыз бу якка күчеп килгәннәр? Берәү әйтә, утын күп булган күрә ди. Мин әйтәм, утын булгач килгәннәр монда. Алар динне саклар өчен. Шуңа күрә дә кайчан да инде Мәрҗанинең бабалары да менә безнең якларда белем алганнар. Менә Мәчкәрә мәдрәсәсе, анда безнең Арбор, анда безнең шушы Кили Карья авылларында шул ук безнең инде Кышкар мәдрәсәләре булган әйбәт инде. Шушы якта төп белем алган. Безнең бабаларыбыз шушында һиҗрәт кылган динне саклар өчен. Һәм без, әлхәмдүлилләһ, бүген көндә мөселманбыз. Әлхәмдүлилләһ, Алла разый булсын аларга, алар динне сатмадылар, динне ташламадылар. Хәтта менә бүген дә мин сорау бирәм, теге, нигә мәчеткә килдек дип теге. Безнең менә мәчеткә килер алдыннан, менә безнең каршыбызда сайлау булдымы, юкмы? Бер без вариант булдымы? Мәчеткә барыйкмы, башка гыйбадәтханәгә барыйкмы, сайлау булдымы, юкмы? Хәтта урамда егылып яткан кешегә әйтсәң дә, мин мөселман дип әйтә, шулай бит инде. Әлхәмдүлилләһ, менә безнең шушы әби-бабаларыбызның динне саклау нәтиҗәсендә без инде, әлхәмдүлилләһ, иманлы. Инде, газиз кардәшләрем, менә шушы дәресләрне төгәлләп, инде менә мин кечкенә генә бер гамәлне үзебезгә вазыйфа итеп аласым килә. Ул да булса кечкенә генә бер гамәл. Зур түгел, кечкенә бер гамәл. Ул да булса мәчеттә җәмәгать намазы. Әгәр дә без мәчеттә җәмәгать намазы укыйбыз икән, без чыннан да Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең сөннәтен торгызучы булабыз. Әлбәттә, газиз кардәшләрем, ниндидер мәзһәбнең башкача намаз тәртибе, башкача рәвештә түгел, ә нәкъ менә бу җирлектә булган Шушында җәмәгатькә килеп җәмәгатьтә намаз уку. Чөнки кайвакытта була очраклар, мәчеткә киләсең, әмма ләкин бу җәмгыятьтән, бу җәмәгатьтән аерылу белән. Алай түгел. Бу җәмәгатькә мөһим булган эштә бердәм булу белән. Менә бу инде безгә иң мөһим Пәйгамбәр саллаллаһу сөннәте. Әгәр дә без шушы җәмәгать намазын мәчеттә башкарабыз икән, Әгәр дә без шушында булган имам артыннан, шушында булган мөхтәсиб артыннан, шушында булган мөфти артыннан без иярәбез икән, менә бу бердәмлек. Инде яраткан хәдисемне китерәм, Пәйгамбәр саллаллаһу әйткән, мөселманның күңеленә өч әйбер хыянәт кылмас дип. То есть өч әйбер мөселман, мөселман күңеле өч әйбергә күңеле каршы булмас диде, аны каршы тормас диде. Иң беренче бер Аллаһка гыйбадәт кылуга. Икенчесе, мөселман имамнарының кардәшләренә насыйхәт кылуда. Күрдеңме хатаны? Насыйхәт кылу. Һәм дә өченчесе, ул да булса мөселманнар җәмәгатендә булуда. Бүленмәүдә. Менә бу иң Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи шушы һиҗрәт вакыйгасыннан безне мөселманны берләштерүче иң олы гамәл булды. Әлбәттә, без теге авыр вакытта бергә, авыр вакытта без бердәм. Әйе бит инде, менә кыска вакытта, авыр вакытта бик бердәм, әмма ләкин кайчан да рәхәт яшибез, менә бу вакытта кызганыч, кайвакытта фикерләр бүленешеп китә. Аллаһ Субхана Тәгалә безләрне бердәм бер өммәт кылып, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә әһелләре булыш насыйп булсын. Инде шушы Мөхәррәм аена керү белән инде, инде безнең Рамазан ае шушы һиҗри ел төгәлләнгәч, инде безнең һиҗри ел башлана, беренче ай Мөхәррәм ае белән. Пәйгамбәребез галәйһиссәлату вәссәламнән сорагач, йа Расулуллаһ, инде кайсы айны Рамазаннан соң тулы ай итеп ураза тотыйм, дип сорагач, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәсәлләм әйтте, Мөхәррәм аен тотыгыз, диде. Ягъни тулы ай итеп ураза тотарга теләсәгез, Мөхәррәм аенда ураза тотыгыз, диде. Һәм дә инде шушы айда Аллаһ Тәгалә бер өммәтнең тәүбәләрен кабул итте һәм башкаларның тәүбәләрен кабул итәчәк. Ул да булса Ашур көнендә. Ашур көнендә Аллаһ Субхана Тәгалә шушы Муса галәйһиссәламне коткарды. Шул ук Нух галәйһиссәламне Аллаһ Тәгалә аның көймәсе җиргә төшерде. Һәм дә шушы вакыйгада бик күп Пәйгамбәр саллаллаһу Мәдинәгә Һиҗрәт кылып килгәч, кайчан да яһүдләрне күрде, шушы Ашур көнендә ураза тотканнарын күргәч, сорады, Ни өчен сез бу көнне ураза тотасыз? дип әйткәч, пәйгамбәр, алар әйттеләр, Бу көнне Аллаһ Тәгалә Муса галәйһиссәламне Фиргавеннән коткарды, дип әйткәч, пәйгамбәр галәйһиссәлам әйтте, Без сездән караганда лаеграк бу көнне ураза тотарга, дип, пәйгамбәр галәйһиссәлам мөселманнарга ваҗиб кылды, әмер кылды, Ашур көне ураза тотуны. Әмма ләкин без беләбез, һиҗрәттән соң ике ел үткәч, Рамазан ае фарыз кылынды. Ягъни әле ул вакытта Рамазан ае фарыз түгел иде. Шуңа пәйгамбәр галәйһиссәлам мөселманнарга ваҗиб итеп, тиеш итеп кылды шушы Ашур көне ураза тотуны. Ә инде кайчан да Рамазан ае фарыз кылынгач, пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, инде ирекле диде. Теләсәгез тотасыз, диде, теләмәсәгез, бу инде ирекле, бу фарыз түгел. Әмма ләкин аермалы буларак инде, яки тугызы, унысы, яки унысы, унберенче көннәрендә, яки өч көн рәттән әйбәт инде, бер көн өстәп инде ураза тотып, Пәйгамбәр алейһиссәлам сезгә сөннәт итеп калдырды шушы көннәрдә. Инде әҗере нинди савапка ия була дип әйткәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Аллаһ каршында бу инде Аңа хәтле булган елның гафу ителүгә, бер еллык гөнаһ ярлыкауга сәбәп була, диде шушы Ашур көнендә ураза тоту. Инде, газиз кардәшләрем, инде шушында, шушы мәсьәләдә инде мин вәгаземне төгәллим. Инде менә шушы һиҗрәт вакыйгасыннан үзебезгә менә шушы бердәмлеккә, үзебезгә үзара дустанә мөнәсәбәткә Һәм дә үзебезгә җәмәгатьтә бергә булуга инде зур дәресләр алып, инде иң беренче үземә һәм һәркайсыбызга да шушында файдалар алсак иде. Субханакаллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля анта, настагъфирука ва натубу иләйк. Сораулар? Юк, сораулар. Аңлашылды барысы да. Бер генә сорау ачык калды. 1443 ел элек булган мөселман җәмгыяте бүгенге җәмгыятьтән нәрсәсе белән аерыла? Анык җавап бирелмәде шикелле. Аерылу түгел, ә менә бездә ул җәмгыятьтә нәрсә бар? Нинди нигъмәтләр бар дигәндә, бездә бүгенге көндә безнең Бит инде Хәсән әл-Басри хәзрәтләренә хавариҗлар бит инде элек булган бит инде. Хавариҗлар килеп зарлангач, Хәсән әл-Басри әйткән, Сезгә нәрсә ошамый, ди. Сезгә намаз укырга, сезгә бит дөнья җитми, ди. Ә бит хавариҗны карасак, алар шундый теге диндар, дингә кергән, намаз, гел намазда булган кешеләр, алар дөнья чит кешеләр кебек. Хәсән әл-Басри хәзрәтләре әйтә, сезгә дөнья җитми, ди. Ничек инде, син нәрсә без гаеп иткәч, Сез намаз укый аласызмы? ди. Мәчеттә бармы? Бар, ди. Сез ураза тота аласызмы? ди. Әйе, тота алабыз, ди. Зәкят түли аласызмы? ди. Әйе, түли ала, түлиләр, зәкят таратыла. Хаҗ кыла аласызмы? ди. Хаҗ кыла алабыз, ди. Аллаһка гыйбадәт кыласызмы? Аласыз, ди. Ислам биш баганасы үтәлде бит инде. Үтәлде. Димәк, сезгә дөнья җитми, шуңа күрә сез тавышка йөрисез, ди. Ә бу көндә намаз укый алабызмы? Пәйгамбәр төзегән җәмгыятьтә. Җомга укый алабызмы? Ураза тота алабызмы? Зәкят тә түли алабызмы? Хаҗга бара алабызмы? Ну, инде ковидна бармыйбыз, ә бит инде. Димәк, бездә бу биш ислам биш баганасы бар бүгенге көндә. Менә без шушы биш багананы, менә шул мәчетләрне тутырып, Намазларыбыз белән башкарып чыга алдыкмы? Бүгенге көндә без мәктәптә, менә бүгенге көндә без карасак, нәрсә өчен катырак борчылабыз мәктәптә? Бу көндә теге кайвакытта теге аерым ялтырый торган мәсьәләләр бар. Әмма ләкин хәләл ризык мәсьәләсе. Баламның бу көндә мәсәлән карасак, күпме бу көндә безнең балабыз Коръән ятыйлар. Менә күпме бу көндә балабыз, менә карагыз, бу көндә без дин ничә ел кадәр бу мәчет? 93-тә ачылган мәчет. 93-тә, әйме? Менә 93 ел, ягъни 30 ел була, 28 ел, шулаймы? 28, 28 яшьлек яңа буын үсте, шулаймы? Менә моңарчы бу көндә безнең, менә Кукмарада, менә Балтачта Коръән ятлатырга, рәхәтләнеп дини тәрбия бирергә мөмкинлек бар идеме? Бар иде. Ә кайда андый балаларыбыз? Бу көндә без зарланабыз, ә бу көндә рәхәтләнеп бит балама хәреф танытып, әкренләп утырып Коръән яза аламы? Алам, белеп бөтен бөтен мөмкинлек бар. Ә үтибезме без аны? Бу көндә без биш вакыт намазга мәчеткә намазга килергә, мәчетләр уже барды, үзенә ничә мәчет хәзер? Алтымы? Ә өчәү була, теге зур пара белән бергә биш була, шулай бит инде. Ягъни һәр теге микрорайонда үзенең мәчет бар, шулай бит инде. Намазга барырга бөтен мөмкинлек бар. Без аны үтәдекме? Менә сорау шундай хәзрәт. Ягъни менә бу көндә безгә теге зарланырга, теге хыялланып, эх, менә шул вакытта яшәсәм иде дип. Юк, Аллаһ Тәгалә безгә менә бүген тәкъдир кылды менә монда яшәргә. Аллаһ безгә тәкъдир кылды менә монда, менә бу җәмгыятьтә, менә шушында туарга безгә тәкъдир кылды. Һәм шул ук сынау, Әбу Бәкрдә булган сынау, бездә дә шул ук сынау. Әзер җәмгыятьтә яшәү инде безнең җәмгыять. Әйе. Менә шул ук сынау бездә. Әбу Бәкрдә нинди сынау булды, шул ук сынау ул бездә. Шуңа мин теге сорауны үземә бирәм, ягъни менә без менә бу мөмкинлекне, менә монда үзебез җәмгыятебездә булган мөмкинлекне без никадәр файдаландык? Ә бит безнең тарихыбызны укысак бит анда бик аянычлы көннәр булды. Әмма ләкин бабаларыбыз ташламады, безгә җиткерде. Менә бу әманәтне ничек без башкардык? Менә чагыштыру шушы иде хәзер. Барысын да Сораулар бармы тагын? Рамил хәзрәткә инде Аллаһ рәхмәте булсын. Бик үтемле, кирәкле, файдалы вәгазь булды. Изге җомга кичендә, әлбәттә, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм һиҗрәт кылганнан соң, Рамил хәзрәт дөрес әйтте, ул максат итеп куйды, бердәм, тату, нык җәмгыять төзү. Һәм инде шушы максатына ул ирешә алдымы, дип сорасак, без әйтәбез, әлбәттә, әйе, ирешә алды. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм ирешә алды. Һәм инде менә шушы ирешүнең, шушы нык, тату җәмгыятьнең нигезендә нәрсә булды соң, дип дигән сорау куелса, җавап бер. Бер сүзсез итагать кылу. Чөнки мусульманнар Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә куша, беспрекословно шуны үтәделәр. Һәм инде шушы вакытта кем генә итагать итмәде? Фәкать мунафиклар генә, шулай бит? Мунафиклар итагать итмәде, хәтта аерым мәчетләр төзеде, нәрсәдер хәйләкәрлек кылды һәм башкасы. Һәм инде хәтта Шушы мәчетләрен җимерергә кушты, да, шулай сөйләде бит. Җимерергә кушты мәчетне. Шуңа күрә безгә бүген менә үзебезгә нәрсә нәрсә бар дип менә сөйләде, нәрсә җитми, менә төп җитмәгән нәрсә ул җәмәгать бездә хәзерге вакытта ул итагать җитәкчеләргә итагать һәм инде элекке вакытта теге заманда Монафикълар, алар бит менә шушы бердәм нык җәмәгатьне таркатуга, зәгыйфьләндерүгә бик зур этәргеч ясаганнар иде. Һәм бүгенге көндә менә кем җитәкчеләргә итагать итмим дип үзе теләгәнчә гамәл кыла икән, ул да шушы бердәмлекне җимерүгә өлеш кертүче була. Менә бүгенге көндә дә инде бар кайберәүләр, мин җитәкчеләрдән дә яхшырак беләм дип инде Нәрсә эшләргә дип үзе теләгәнчә гамәл кылучылар әле байтак. Рамил хәзрәт, Аллаһ рәхмәт булсын. Инде фикерләрегез аңлашылды. Иншалла без тиешле, һәрберебез тиешле нәтиҗә ясаячакбыз. Инде безнең төп максат, әлбәттә, Чын ихлас мөселман булу. Чөнки бу дөнья уза да китә ул, уза да китә. Кайчан да булса безгә Аллаһ каршында бар, барыбызга да җавап бирергә туры киләчәк, хисап булачак. Бу дөньяда гамәл кылу бар, хисап юк. Ләкин ахирәттә, кыямәт көндә гамәл кылу уже мөмкинлеге булмаячак, хисап булачак, хисап булачак. Шуңа күрә шушы хисап бирергә кирәк булачагын инде онытмыйк. Инде иншалла тиешле рәвештә үзебезне тәрбиялик. Менә мондый вәгазьләр әлбәттә бик кирәк барыбызга да. Инде шушы очрашу соңгысы булмас, иншалла. Рамил хәзрәт катнашында вәгазьләр булыр. Хәзер ахыргы дога Радиф хәзрәт язды, җитешә алмыйм, инде гафу үтенде. Мин шушында эшләр килеп чыкты. Сәлам җиткерде. Мустәкыйм сиратал ләзина ән'амтә алейһим гайрил мәгъдуби алейһим вәләд-даллин. Амин. Субханaka Аллаһумма бихамдик, нәшһәдү ан ла илаһа илля ант, نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. يا رب الله безгә хак һидәят юлына һидәят юлы хак итеп күрсәт һәм аның артыннан ияр, ялганны безгә ялган итеп күрсәт һәм аннан читләштер. Я Раббым Аллаһ, үзебезне, балаларыбызны, әти-әниләребез, туганнарыбызны сиңа сәҗдә әһелләре, намаз әһеле насыйп кыл. Йа Раббым Аллаһ, шушы иман юлына, шушы дин юлына тугры булырга насыйп кыл. Йа Раббым Аллаһ, шушы Син биргән нигъмәтләргә тулысынча гамәлдә шөкер кылырга безгә ярдәмеңне бир. Раббана ла тузигъ кулубана бәгъдә из һәдәйтәнә ва һәб ләнә мин ләдүнкә рахмә иннәкә әнтәл ваһһаб. Раббана атина фид дөнья хәсәнә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабан нар. Ва саллаллаһу галә нәбиййина Мухәммәд ва галә алихи ва.